TMTV. Сәлем достларым. TMTV каналында шоу-біз тапшыруы. Сіздің білән мен Фәннур Фатихов. Тағын бір атына узып та кетті. Ол жыршылар тұрмышында нинди яңалыклар алып келген. Артистлар турында барлық қызыклы мәгълүматны топладым. Хәзер түкми шәшми сөйләрмен. Киттек. Дилә Ниматуллина язны якын айтырга булган. Гарәп әмирлекләренә ялга китеп барган. Шаржа шәһәрендә ял итеп йөри. Су кыена, диңгез ризыклары ашый, диңгез круизларына чыга икән. Бик сакланып киенеп йөрсәм дә, беренче көнне үк кояш ашап бетерде. Битем аз гына янды, дип сөйләде Дилә Ниматуллина. Күптән түгел генә яшь җырчы Зарина Асылкаеваның Чәчәкләр җырына өр-яңа клипы чыкты. Биредә берничә танылган шәхес тә төшкән. Беренчедән, җырчы һәм юморист Әбри Хәбриев тормыш иптәше белән уйный. Икенчедән, клипта Рәсәйнең танылган блогеры Рауилны да күрергә була. Сюжет буенча Зарина чәчәкләр сатучы булып уйный. Рауил кибеткә кергәч, аңа гашыйк була. Яшьләр арасында мәхәббәт уты кабына икән. 100 кат сөйләгәнче бер кат күрүең яхшы диләрме әле? Бергәләп клипның тизерына күз салыйк. Лия Шамсина яңа көчләр җыярга дип әнисе белән Кавказга киткән. Биредә алар бергәләп Эльбрус тауын яулаганнар. 5600 метр биеклеккә күтәрелгәннәр. Профессиональ шоучылар белән танышканнар. Искиткеч таулар панорамасында фотоларга төшергә дә онытмаганнар. Лия, без сезгә күңелле яллар теләп калабыз. Зиянгировлар гаиләсеннән өр-яңа клип. Айгөл белән Илмир без Ходай кулында дигән җырларына видео тәкъдим иттеләр. Клипны сез һәр көн TMTV каналында карый аласыз, ә без тизеры белән танышыйк. Без Ходай кулында, бирелгән гомердә, Ходаем кулында, я Раббым изгелек, я Раббым яхшылык, очрасын юлымда, без Ходай кулында. Дилә, сез бүген кичкенә кызны янгыннан коткардыгыз. Сез бүгенге көннең герое? Мен өзімні енді герой деп санамас едім. Чөнки біз бір қызны құтқардық, ләкин қалған исән қалушылар турында әлегә мәгълүмат юк. Шушы көннәрдә Чаллыда Салават Фәтхетдинов исемендәге машина ярышлары узган. Бу Рәсәйдәге бердән-бер хәйрия ярышы икән. Әлбәттә, Салават Закиевич үзе дә бу чарада булган. Шулай ук эстрадабызның метро март аенда булачак зур концертына әзерләнеп йөри икән. Уңышлар, тулы заллар теләп калабыз. Кышның соңгы аенда гашыйклар көнен билгеләп узалар. Бу көнне традицион рәвештә Барс Медианың изге вәли дискотекасы уза. Тулырак алдагы минутларда чарадан иң кайнар репортажны Байбулат әзерләде. Сәлам сезләргә, нурлы йөзләргә. Хөрмәтле дуслар, без бүген Эрмитаж төнге клубында һәм елның иң кайнар, иң кыздыра торган шәп изге вәли дискотекасы берничә мизгелдән башланып китә. Сәхнә арты кыза, залда халык җыела һәм инде шоу-біз командасы да үз эшен башлап җибәрә. Хөрмәтле дуслар, изге вәли дискотеге башланып китте. Инде сәхнәдә безнең кыздыралар. Кир, Шахзат, кил. Сәлам. Син самый тегәйтәр бит әле, иң кирәкле вакытта кирәкле эшкә кирдең дип. Менә син белән аралашып алабыз. Ничек әзерме син бүгенге чарага? Әзер. Нинди җырыңны җырлаячаксың? Өр-яңа җырым, премьера булачак, йөрәк сине сайлаган. Ничегрәк ул? Җырлап күрсәт әле. Сезләрне Булды, рәхмәт. Оңышлар сиңа. Оңышлар. Шахзат Разметов үзенең чыгышын чик зарыгып көтә безнең Хамай. Сәлам. Менә син бит инде бик озак сәхнәдә булмадың, әйме? Бүген ниһаять 12 ел. Менә бүген ниһаять әйләнеп кайтасың. Халык алдына, яшьләр алдына чыгып җырлыйсың. Биразына дулкынланасыңмы? Дулкану бер качан да бетмәү. Элегрәк ничек дулкынланың, хәзер дә шулай дулкынланасың, әйме? Обязательно. Бүген син халыкка үзеңнең иң популяр Юк, яңа җыр. Исеме? Уйларыңдан кем икән? Синең уйларыңда кем? Хатын йөрли әлбәттә. Менә хәзер камерага карап хатыныңны гашыйклар көне белән тәбрикләй аласың. Матурым, мин сине бик каты яратам. Рәхмәт сиңа, минем балалар өчен, безнең балалар өчен, ислам һәм иделия өчен.
Рәхмәт. Мин сине бик яратам. Менә махсус шушы бәйрәм өчен Пермь өлкәсеннән килгән безнең җырчыбыз Арсен Камакаев. Арсен, сәлам. Аппактан киенеп килгәнсең. Бу берәр нинди образ нәрсәгә кагылган бу нинди тематикага? Образ бул. Үзең сайладың бу образны. Әйе. Һәм менә син дә әйт инде, һәм бүгін нинди легендар җырыңны җырлаячаксың син? Сине очратканга. Мин бәхетле. Сине очратканга, тормышымда янда булганга. Рәхмәт, рәхмәт. Сиңа уңышлар, Арсен, яме? Уңышлар. Без киттек алга таба. Миллион кыз арасыннан йөрәк сине сайлады. Бер кайчанда бер кем өчен йөрәк булай янмады. Миллион кыз арасыннан йөрәк сине сайлады. Бер кайчанда бер кем өчен йөрәк булай янмады. Бәйрәм белән. Рәхмәт, Шахзат, рәхмәт. Автор башкаручы Шахзат Разметов. Йөрәк дип тибә. Чөнки бүген изге вәли дискотека түгел, чөнки мин хатын-кызлар гримеркасы янында. Бергәләп сәяхәт итеп калыйк. Вау, карагыз, карагыз. Карагыз. Менә шундый матур кызлар безнең татар эстрадасында. О, монда карагыз әле. Ух ты! Кызлар, барыгыз кара, сәлам! Сез шундай активныйлар икәнеме күренеп тора. Әле була әзерләнәләр, шуңа күрә комачау итмик. Бәлки соңрак алар безгә ха-ха дип җавап кайтарырлар. Шын алтынмы? Шын. Шын. Илдар хәлләр. Менә синең көймәләреңдә алтын икән, әлеме? Алтын бәйрәмгә алтын әйберләр тагып килергә килде. Уйладың инде. Әлбәттә, артистларга бит ялтырап торырга кирәк. Шуңа күрә ялтыравык булырга тиештер дип уйлыйм инде. Ничек син гомумән кайфларың? Син хәзер бит инде безнең озакламый бик тиздән алып берсә үзеңнең сольный концертларың белән чыгарга җыенасың. Әзерлекләр барамы? Аллага шөкер, бара менә группаны, төркемне туплап, җыеп бетереп киләбез. Һәм инде Алла берсә менә тиздән башлана концертларыбыз. Иң беренче концерт качан була? Сер итеп генә әйтәм. 4 март көнне Кайда? Этне районында. Этне районы менә кичкенә реклама этнәләр килегез яме. Менә бүгенге бәйрәмгә кагылышлы син беренче тапкыр мәле монда дискотекаларда. Дискотекада беренче тапкыр әйе. Дулкынлану хисе бармы? Әлбәттә бар әйе. Изге вәли көнен гомумән алганда менә ничек башлап җибәрдең? Ул синең өчен бәйрәмме, бәйрәм түгелме, ничек уйлыйсың? Һәр бәйрәм ничектер барыбер күңелгә нинди дә булса кайф бирә. Һәм инде бүген дә иртән торгаштан инде бәйрәм икәне сизелә. Ул интернетка керсәң, Инстаграмга керсәң дә шундан сизелә башлый инде улай. Барысы да фотографиялар, видеолар кертәләр бер-берсен котлап. Шулай итеп бәйрәм хисе туадыр дип уйлыйм мин. Максайын менә мондай шариклар тораймы менә шундый? Әйе, бөтен кешедә дә шундый бәйрәм хисе туа. Урамнарда чыксаң да бөтенесе теге чәчәккә чаба, чәчәк бүләк итәләр, мәкки игрушка. Миндә инде Шулардан калышмыйм. Калышмыйча, Аллага шөкер, матур иттереп, тормыш иптәшем белән. Син әле бүгенге бәйрәмне ачып җибәрәсең бугаймы, башлап җибәрәсең? Шулай иткәннәр шул. Шуңа күрә без хәзер сиңа комачалаймыз, әзерләнә тор. Рәхмәт, яме. Уңышлар сиңа, әйе. Ничек хәлләр, Лилия? Әйбәт кенә. Син шундай кара, әле бүген генә ял итеп кайттың бугаймы? Ничегрәк булды? Бик шәп булды. Бүген кайттым, әлбәттә, йокы туймаган. Ләкин Кораблена бал? Скоровлена балал, ләкин инде яхшы кайф белән шушы мәҗлескә, шушы дискотекага килдек. Бәйрәм итәбез. Нинди җырларыңны җырлыйсың бүген? Бүген минем юкка алдым дигән җырым һәм инде өр-яңа әле генә табадан төшкән төнге утлар дип аталган җырым. Әле суынып та өлгермәгән, име? Ярар, көтәбез, күзәтәбез. Рәхмәт сиңа. Менә монда шулай ук Шаллы егете Артур Салихов, Артур әйдә кул биреп күрешик. Кайфлар ничек? Бик шәп бүген кайфлар, чөнки минем туган көн бүген. Серьезно? Котлыйм. Артурның бүген туган көне. Әйдә котлыйбыз бергәләшеп. Әйдә. Әйдә бергәләшеп. Туган көнең белән. Туган көнең белән. Туган көнең белән. Артур туган көнең белән. Менә. Бүген синнән интервью алып тормыйм, шушы бүләк булды сиңа, яме? Рәхмәт. Һәм сез дә котларга онытмагыз. Дуслар, безнең бәйрәмебез кызганнан кыза бара һәм минем янәшәмдә Ринат Гыйльфанов. Ринат әфәнде, хәерле кичләр, ничек хәлләрегез? Алхамдулилlah, яхшы. Бар да вакытлыча дип җырлаучы әфәнде шушы инде, улаймы? Нәгүзе. Сез шушы җырыгыз белән сәхнәгә чыктыгыз буга бит, әлеме? Беренче тапкырмы?
Юк дип әйтмә дигән җыр белән чыктым. Юк дип әйтмә миңа. Клибында хатırlayам әле, комнар белән байттырып уйна. Бүген инде җырыгызны җырлыйсыз. Бүген җырлыйм Киләләр дигән җырны күз алдына дигәне. Гитара белән индеме? Яхшы, хәзер сезнең чыгышыгыз булачак. Сезгә уңышлар телибез. Тагын бер кат, яме? Уңышлар. Сезгә дә уңышлар. Рәхмәт. Рәхмәт. Карагыз, кемдер безнең объективка эләкте. Бу Марат Галимов һәм Ленара Батталова. Сәлам. Сәлам. Гашыклар көне беләсез. Бик зур рәхмәт сине дә. Бик зур рәхмәт. Хәерле кичләр, привет. Сез хәзер тандем буларак кына җырлыйсызмы, яисә сольно да башкарасызмы җырларны? Юк, тандем гына түгел, аерым да җырлаулар, сольный җырлар да бар. Шуңа теге Ленар бит инде ул Гөлназ белән дә җырлый ул. Ул менә шундый. Оңган хатын. Марат, күптән түгел генә Ленараның туган көне булды. Юбилей нәрсә бүләк иттең? Минме? Үземне генә диме? Үзе әйтсен нәрсә бүләк иткән. Әлбәттә инде туган көн бүләк итте. Туган көн бүләк. Удырдым мин аны. Әйт инде, үзем бүләк иттем, менә шул иң яхшы бүләк булды дип. Юк, без ресторанда бүләк иттек генә. Юк инде менә бергәләп дусларны җыеп, анардан да әйбәтрәк нәрсә юк инде менә шулай дуслар, туганнар җыелган җирдә. Аның читилгә китәсе килгән, мәйтәм бер көнне читилгә китү юк. Бөтен якыннарын, туганнарын, дусларны җыябыз да үткәрәбез туган көнне дидем. Вот. Шул булды. Бүген тагын бер бәйрәм, гашыклар көне. Сез инде ничә ел бергәсез хәзер? 10 ел була инде да. 10 ел. Зур дата. 10 ел үтте уже, субханаллах. Әйдәгез, сездән бәхетле гаилә рецепты. Бер-береңне аңлау, берсе психава иткәндә Икенчесенә өстәргә кирәк. Түгел. Менә күрдегезме да, акыллы булырга кирәк, мудрый булырга кирәк. Ничә була татарча мудрый? Мудрыйның тәрҗемәсе юк. Да, вот мудрый булырга кирәк. Зирәк диген инде. Зирәк булырга кирәк, особенно хатын кызга. Всё, рәхмәт булды. Рәхмәт. Иратка сабыр булырга кирәк. Минем сыман түгел диген. Мин сабыр кеше. Бәйрәмнәр белән. Бәйрәм белән хөрмәтле дуслар. Миңа бүген чәчәкләр бүләк итмәделәр. Шуңа күрә мин 2 чәчәк арасына басырга булдым. Егетләр, нәрсәгә сезгә мондый чәчәкләр? Мотор иш. Сез аларга су сибәсезме? Юк инде. Ничек үсәләр алар? Мин үзем гладиол, шуңа күрә лилияларга ташып җирем үзем белән. Сез гомумән сез биючеләреме? Әлбәттә. Кемнең биючеләре? Зарина Сылкаева белән бүген. Атагын кемнәр белән? Кемнәр белән чыгыш ясыйсыз? Төрле артистлар белән без Будда бию төркеменнән кемнең теләге бар, шулар белән биебез. Һәр вакыт төрле кешеләр була. Шуңа күрә кемнең теләге бар. Ә менә бу чәчәкләрне беркетү кемнең идеясы булды? Безнең җитәкчебез бар, Артур Хайруллинның, ул аның идеясы. Әйдәгез, чыгыш осагында сез шушы чәчәкләрне үзеп Зәринәгә бүләк итәсез. Алай булмастыр ул. Барыбер какие-то рамки должны быть. Шуңа күрә шул рамкаларда каларбыз дип уйлыйм. Әйдә, син бүләк итәсең. Кемгә чәчәкне бүләк итәм? Зәринәгә, сез бит Зәринә белән килгәнсез. Аннары чәчәк бүләк итәм. Борчылма аның өчен. Монысы булмасын, ярыймы, чынын бүләк ит. Алла бирсен. Сәлам, Миндияр Шаймарданов. Миндияр, син инде рәхәтләнеп шушы бәйрәм белән котласаң буладыр инде, әйме? Чөнки сез 2 гашыйк. Шулай инде. Әйдә, менә хәзер камерага карап, үзеңне сөйгән ярыңны котласаң да була. Бәхет, шатлык, иң мөһиме сәламәтлек. Һәр вакытта да бер-беребезне яратып яшәргә һәм Алла теләсә киләчәктә тигезлектә балалар үстерергә язсын дигән теләкләрдә куласым килә. Миңа гына, безгә генә түгел, һәр кемгә дә шуны теләп калам. Амин, шулай булсын. Менә әлеге теләкләреңә икеләтә кушылам. Бүген сиңа чыгышыңда уңышлар телибез, яме? Давай, бер бишне уңышлар. Рәхмәт бик зур. Ура! Иптәшләр, безнең егетләр гримеркасында бик кызыклы күренешләр бара. Менә мәсәлән, Әсхат Дебершатыр, Илнат Фархуллинны ничек качок булырга икәнлеген серләренә өйрәтә. Менә үзегез карагыз. Менә Илнат, менә шундый гантельләрне алып күтәрәсең. Аның бернидә авырлыгы да юк. И все, и все. И аннары уже көчле итеп күтәрәсең дә, и мышцаларың үзеннән-үзе үсә. Аңладыңмы? Марат Яруллин, Марат, сәлам, ничек хәлләр? Әйбәт сезнең? Әйбәт, бүгенге чыгышыңа әзерме син? 100%, 200 даже. Син бүген 2 Гашык бит без, 2 гашык, кавышулар безгә язганымы. Афәрин. Күптән түгел концертың булып узды, шулай бит инде. Вакыт узды инде. Ничек узды? Супер. Мин не ожидал, честно. 26 ноябрьдә бит булды, по-моему. Ноябрь айында. Бер күптән түгел, 1 ел узмады бит әле. Мин бик шатмын. Менә законно түгел, буквально несколько дней назад мин Траториядә выступал. Вообще, Казан тамашачысы это отдельная любовь, честно. Бүген сәхнәгә чыккач, вообще авып китәсең инде. Алла бирсен. Шулай булсын. Уңышлар, Марат. Рәхмәт бик зур. Без дәвам итәбез алга таба. Матур күлмәген киеп, чәчкә
Килә безнең янәшәбезгә. Шәшкә. Барысынан сорап чыктым инде. Бүген синең нинди кайфың? Менә ниндирәк теге бәйрәм кайфымы, юкмы? Бүген әлбәттә бәйрәм кайфы. Әле бүген уйлап утырдым. Мин әйтәм, тормыш иптәшем белән инде бергә яши башлаганга менә 7нче ел китте. Аңын инде без 2 ел бер-беребезне белә идек. Теге беренче гашыйк булып йөри башлаган чакларым искә төште. Мин әйтәм, гомер үтә икән. Гел шулай гашыйк булып яшәргә насыйп булсын дип теләп утырам әле. Шулай менә көндә гашыйк булган кебек бер-береңне яратырга кирәк. Шулай бит? Шулай. Менә синең иң истә калган 14 февраль кайсы булды, хәтерләмисеңме? Ул студент елларда иде. Ул елларда кызыграк иде. Теге валентинкалар бирәек. Андан саны кемнән килгәнен теге гадайт итеп йөрисең инде. Ул хәзер андый бирү юк ул. Бу елларда килгән юкмы валентинкалар менә? Теге елны, бу елны? Хәзер теге Instagramга гына килгәли, алай теге кыягаз язып җибәргәннәре юк. Яра, мин тормыш иптәшеңә әйтермен, ул сиңа махсус бүләк итәргәме? Кыягаз валентинка. Пожалуйста, яме. Сиңа уңышлар. Сәлам, брат. Сәлам, Сез менә без бергә карагыз. Сез бергә? Сез 14 февральне бергә каршылыйсызмы? Без дуслар бергә, без бишәү, шуңа күрә бергә каршы алабыз. Ничек сиңа иҗатка кагылышлы, сиңа иҗатка кагылышлы сорау бирәс килә? Ничек сиңа гомумән теге менә бүгенге бәйрәм, чыгыш ясарга әзерме син? Кайсы җырыңны җырлыйсың? Бәйнә сөйләп җибәр әле. Ну, һәр вакыттагыча сездә югары сыйфатта, югары уровеньда дип әйтә алам. Һәр вакыттагыча мин бик бәхетле монда булырга. Сезнең белән һәм үземнең иҗатымны тәкъдим итәргә яраткан тамашачыларга. Менә шулай һәр вакыттагыча иҗат итәбез сезнең өчен, дуслар. Син бит инде төрле җирләрдә чыгыш ясыйсың, әйме? Теге дискотека форматында да, концерт форматында дагы нинди форматлар булганы бар синең теге башка формат чыгышыңдагы? Нинди тагын булырга тиеш? Мәсәлән, бренди шигъри кичәдә. Юк, мин бүген көндә җырлыйм гына һәм бераз гына биим. Биеп чыгыш ясаган юкмы? Ну, бераз гына җырлаганда биебез, инде җырлап биебез. Менә шулай. Кайсы шуны гына сорыйм, кайсы җиңелрәк? Менә теге концерт барышында җырларгамы яки инде дискотекада биеп җырларгамы? Бу ситуация белән бәйле. Беләсеңме, һәм кайф белән бәйле. Бүген минем кайфым бик бәйрәм белән бәйрәмле. Шуңа күрә мин рәхәтләнеп биермен, җырлармын, бик яхшы бүген. Рәхмәт, Рамил, бар. Потому что монда синең артта Розилә Хәрдин тора. Розилә, кил әле. Яме. Рамил сине каплады, мин сразу синен алмакчы идем интервьюны. Привет. Гашыклар көне белән. Рәхмәт, сине дә. Син бу бәйрәмне ничек уздырасың, гашыклар көнен? Монда менә. Башка елларны? Башка елларны ирем белән, тормыш иптәшем белән бергә я ресторанга барабыз, я кафега. Менә беләсеңме, көтеп аласыңмы әлеге бәйрәмне? Дөресен генә әйткәндә, теге олыгая барган саен ничектер онытыла ул бәйрәм нигәдер. Менә балачак хатирәсен ничек истә калган? Без мәктәптә теге үзебез бер-беребезгә ясыйдык шундый. Валентинкалар җыйшадырга, инде көтәсең аннары кем сиңа күбрәк, кемгә күп валентинкалар килә, значит ул инде теге номер 1 була инде мәктәптә. Менә хәзер әйдә камерага карап, тормыш иптәшеңне әлеге матур бәйрәм белән котлыйсыңмы? Матур, мин сине яратам. Рәхмәт. Ул матурны әйтә миңа түгел. Рәхмәт, Розилә. Татар эстрадасының иң матур гаилә дуэтларының берсе. Ничек кайфларыгыз? Яхшы, Аллага шөкер. Үзегездән ничек? Әйбәт, Аллага шөкер. Сез менә монда дискотека форматында әле чыгыш ясаганыз бармы икәү? Икәү юк, Рафинаның чыгыш ясаганы бар. Юк, бер сабантуйдан соң бар дискотекада. Беләсезме, хатын-кызлар уратып алды үзен, фотога төшәләр, миннән рөхсәт сорап тору дигән әйбер юк. Алып китәләр дип торам. Менә шундый вакытта синең нинди хисләр ишеңдә? Көнләшүме, горурлануымы ничегрәк? Менә ничек дип әйтим икән? Курку хисе. Алып китәләр дигәнме? Әйе. Синең? Минем андай хис юк, курку дигән рәхәтләнә берим. Әгәр дә киресенчә Рафина янына егетләр җыелса? Менә. Беренчедән сөенәм дә, потом шыпыртканы алып китәм. Сезне бәйрәм белән котлыйбыз, чын күңелдән. Шулай бит? Яратып яшәргә ясын. Бүген кайсы җырыгызны җырлаячаксыз? Бүген яңа җырларыбызның берсе Белә идең. Һәм авторы да йөри әле Гүзәлия. Гүзәлия, яхшы. Сезгә уңышлар, әзерләнегез, яме? Рәхмәт. Беләсезме, дуслар, менә бүгенге бәйрәмне бик кызу сыйтлар белән кыздырып торучы диджей Айон минем янымда. Безнең хәтта бүген күлмәкләрдә бер ук икән, Айон, ничек хәлләр? Матуршы. Менә син шушы матур бәйрәмне бүген монда пульт артында уздырасың, ничек сиңа, күңеллеме?
Бек көңілі. Кіші бек көп бүгін, Аллаға шүкір. Кіші көп болғанда миксовать ету рәхәтрәк трендей ме? Айе, шыншынлап. Менә синең шуны сұрыс келе диджейлардан, неме? Сіз һәр даим алмаштырып, яңартып торасызмы җырларыгызны менә ул теге нидәге? Менә нәрсәдәге инде менә шул диджей аппаратындагы? Әлбәттә инде. Син каян радио тыңлап беләсеңме яңа җырларны, каян ишетәсең син аларны? Аны ишетәсең инде, машинада барганда, радио тыңлап, әлбәттә Татар радиосы тыңлап, ТМТV каналын карап. Менә син кара, син безнең бәйрәмнең башында 1 сәгать уйнадың, хәзер безнең концерт бара 1-2-3 сәгать, име көтәсең, аннан соң тагын чыгасың. Менә шушы көткән вакыт авыр түгелме? Мин көткән вакытта тагын чыгачакмын. Шулаймы? Алайса яхшы, алайса сиңа уңышлар телибез. Һәм инде синең сетларыңны тыңлыйбыз. Рәхмәт. DJ Ion. Достар, безнең монда биредә бик күп җырчылар, шулай ук диджей бар әле, менә үзегез карагыз диджей, менә. Не диджей. Һәм шулай ук әле оештыручылар да бар. Менә безнең Барс Медиа компаниясендә иң матур, иң шибәр эшләрнең берсе ул да булса Талия. Үзенә дә карагыз, бик матур ул. Талия, сәлам. Әйттем бит мин сезгә. Ничек хәлләр? Әйбәт. Менә шуны гына сорамакчы идем мин. Һәм шулай ук шундыйларның берсе Альбина. Альбина, сәлам. Сәлам. Син шундыймы? Юк. Мин иң матур эшче дигән идем Барс Медиа компаниясы. Е. Конечно, Вот. Беләсезме, дуслар, нишәптер менә бүгеннән башлап качаться итәсе килә башлады. Беләсезме нәрсәгә? Чөнки менә ул мотиватор, Әсхат бер шатыр. Ничек хәлләрегез, Әсхат? Аллага шөкер, исән сау менә килеп җиттек. Бүген кайсы җырыгыз белән сөендерәсез? Әлбәттә, Мега Мачо. Әле алга таба тагын ниндирәк җырлар көтелә? Яңа җырлар. Төрле вариантлар бар. Танцевальный вариант, хип-хоп, рэп, попса. Ну, төрле. Мин бит творческий личность, мин бер направление җырлыйм, шуңа күрә төрле өлкәләрдә, төрле стильләрдә җырлыйм. Шуңа күрә минемчә нормально, не хуже Мега Мачодан килеп чыгыр дип уйлыйм. Менә шундый бер сорау, нәрсә рәхәтрәк, күңелгә рәхәтлек бирә? Гантельләр күтәрүме яки сәхнәгә чыгып җырлаумы? Бу икесе ике төрле рәхәт. Гантель күтәрү бер рәхәт, сәхнәгә чыгып менә яшьләр белән аралашу икенче рәхәт. Менә бер рәхәтне хәзер бик тиздән сәхнәдә тоячаксыз. Рәхмәт, уңышлар. Үзегезгә бик зур рәхмәт, чакырганыгызга рәхмәт. Исән сау яшәргәсез. Мин ул Мега Мачо. Хәерле кичләр, дуслар, тагы бер кат бүген сезнең белән элемтәдә мин пока әлегә. Ул Байбулат сәхнәдә покага. Мин монда. Байбулат урынына мин килдем. Ничек хәлләр, Байбулат? Әйбәт. Әйбәтме? Син әзерме? Әйе. Сәхнәгә чыгарга. Дулкынланасыңмы? Юк. Рәхәтемә шәйтер җавап биргәндә. Авыр икән. Каян сүзләр табып бетерәсең? Инде сәхнәбез түрендә яшь, үзе шибәр Розилә Хәйретдинова. Хәерле кич Казан. Бәйрәмнәр белән сезне бер-берегезне яратып, бер-берегезне хөрмәт итәбез. Рәхмәт. Дуслар, без шоу-без тапшыруын алга таба дәвам итәбез. Һәм инде монда килгән җырчылардан без сораштырубызны дәвам итәбез. Инде Миндияр Шаймарданов ул ТМТV каналына ярты ставка гына микрофон бирүче булып эшкә урнашты. Миндияр, рәхмәт. Исәнлектә. Рәхмәт. Зарплата иртәгә, яме? Давай. Давай. Хөрмәтле ТМТV һәм Татар радиосы алып баручысы Назлыгөл Сөнгатова һәм бүгенге бәйрәмдә дә без бергәләшеп алып барабыз. Менә аның белән дә хәзер аралашасы килә. Назлыгөл, хәзер тыныч кына калып мине тыңла, яме? Бүген син алып барасың. Бүген син без син белән бергәләшеп сценарий яздың. Рәхәт ниһаять килеп җитте безнең бүгенге көн. Нык дулкынландыңмы? Сөйләп җибәр әле, микрофонны үзеңә бирәм хата, яме? Рәхмәт. Беләсеңме, Булат, синең белән бергә эшләгәндә мин дулкынланмыйм. Башкалар дулкынлансын әле. Минем дә сиңа сорауым бар. Син гашыйклар көнен алга таба кая үткәрәчәксең? Гашыйклар көне бүген Эрмитажда тәмамланачак инде. Ул иртәгә инде 15 февраль булачак. Ләкин аның каравы 15 февраль ял көне булганга күрә ял итәчәкмен.
Сиңа Валентинка бирделәрме бүген? Миңа электрон Валентинка гына бирделәр. Мондай Валентинкалар нишләптер бирмәделәр әле. Онсын да общий группага җибәргәннәр. Ләкин миңа лавыс жвачкасы бирделәр. Бүлешерсең. Алла бирсә, наклейкасы сиңа булыр. Илназ Гарипов, Гүлназ Асаева һәм Вилли нишләп йөри? Бик тиздән шоу-биз тапшыруында белерсез. Әлеге аралашып алыйк. Сәлам! Хәлләрегез ничек, хәерле кичләр? Әйбәт, Аллаһка шөкер. Бу сорауны мин сиңа бирергә тиеш идем, Илназ. Хәлләрең ничек? Менә икебезне чагыштырганда синдә хәлләр әйбәтрәк бугай. Мин бик хәлле. Әзерме бүген чыгышыңа? Әзер. Син бүген яңа җырны җырлыйсың бугаймы? Икесе дә яңа җыр, адашымы син, саташымы син, туй. Туй. Гомумән алганда иҗатта нинди яңалыклар бар? Иҗатта яңалыклар, газель алдык, газель. О! Үзем белән бер ел. Айнурдан алды сатып алдыгыз. Әйе, әле шире бетмәде. Пока шире бетмәдеме? Шире бетмәде әле. Ширбеткә шалтыратырсың, яме? Ярар, металл газда әйтербез. Хәзер сиңа беләсеңме, сиңа элек бит инде качан өйләнәсең дигән сорау бирәләр иде. Хәзер инде качан газелнең шире бетәчәк дигән сорау бирәләр инде миңа калсаймы? Юк, хәзер беләсезме, менә Гөлназ Асрый һаман шул гелеккә бәйләнәләр бит инде минем. Һаман синдәме әле ул миннән? Ну, Гөлназ көнләшә инде әзрәк. Ул сервистан да чыкмый. Мин дә көнләшәм, ләкин мин әйтмим генә. Менә әйдә үзеннән сорый, Гөлназ көнләшәсеңме? Юк, минем гомумән көнләшә торган гадәтем юк, әмма дә ләкин көнләшү теге ак көнләшү, кара көнләшү дип әйтем бар бит инде. Мин андай бергә ашалмый, көнләшәсең икән, ак көнләшү белән көнләшеп булмый, Илназ. Инде көнләшәсең икән, ул кара көнләшү белән димәк. Мин инде андый кеше түгел. Мин бары тик шатланам гына. Алла бирсә, мин дә Илназ абый яшенә җиткәч Гелендваген алып утырмын дип өметләнеп калам. Алла бирсә. Гөлназның бер гадәте бар, ул теге матур гына сөйли дә, сине бетереп ата шулай. Менә башта философия киткән иде, фәлсәфә киткән иде. Язып бирсәң әле шул сүзләреңне, яме? Мин аны статуска куям. Әйтә, Вилли, кил әле монда, пожалуйста. Авыр булмаса. Мин алай матур сөйли белмим, если мен сөйли башласам, хәзер бөтен программагызны бозам да куям. Әйдә, бозып кара әле, пожалуйста. Менә, давай, нинди җыр җырлыйсың? Мин сиңа бик җиңел сораулар бирәм. Нинди җыр җырлыйсың? Ай булбылым. Әйдә, бераз сузып әйт инде. Менә мин бүген Изге Вәли. Татар халык җыры ай булбылым. Яхшы саундта. Әйе. Гастрольләрегез дәвам итәме алга таба? Дәвам итә. Алла бирсә, апрельдә чыгып китәбез тагын. Кайсы якларга барасыз? Карап торасың да. Конечно. Мин сиңа не подписан, но мин карап барам бер-бер. Подпишись, пожалуйста. Все, хәзер үк, хәзер. Дүрт кеше басып торабыз. Иң олысы мен бит инде монда. Чынлап карап торам. Монда кар. Ниндидер бер малай булар кырында басып торам. Ой, син үзеңне ул хәтле теге яшь дип беләсеңме әллә? Булар аралашсыннар. Тая баргач теге әзрәк шундай бер була, ул теге чем син старше становишься, тем син үзеңне уйлыйсың. Ой, мин яшь күренәм дип теге иллюзиядә яшисең. Бу алай түгел, Илназ абый. Смирись. Шундай бер әйбәт гадәте бар. Ул бер әңгәмә барышында сине ике тапкыр теге унижайталар үчәтсен. Рәхмәт, без китик вакытында китик, әмәйдә. Сәхнә артында рәхәт. Менә мәсәлән, Гүзәлия су ичеп йөри. Менә карагыз әле үзегез менә. Тәмле сумы? Акча түләтмәделәр, бесплатно, әйе. Шуңа акча түләмәгәнгә тәмле инде ул. Бәйрәм хөрмәтенәдер инде бу бүген су. Илнат китмичә тора әле, яме? Сезнең кәефләрегез иҗаттан ничек хәлләр? Алдагыл, Аллага шөкер. Алтагын менә сез бит инде продюсер Гүзәлия бит, әйме? Тагын Шөйдә калды бүген бер. Җырчыйда калды. Тагын җырчыларның теге күбәйтү бармы? Бар, менә бер атнадан соң ишетерсез, күрерсез, яңа клип, яңа җыр, Татар радио сында, TV'да. Исемен әйтмисез пока. Исемен әйтмим. Без күрербез. Рәхмәт сезгә бик зур. Рәхмәт. Хәзер синең йолдызлы мизгелең килеп җитте, Илнат, беләсеңме? Мин матур кеше булгач, Гүзәлияның артында тора куштылар фон буларак. Шуны син теге арттагы затник. Нишләп син монда үзең генә моңаеп басып торасың? Юк, моңаймыйм, аранжировкасы бик матур шуны тыңлыйм. Шуңа моңаясың булып чыга. Уйланам, кем эшләгән икән, бик әйбәт дәрәҗәдә үткәрелгән ни бара. Үзегезнең төркемдә хәлләр ничек? Төркемдә хәлләр Аллага шөкер. Тагын кайда чыгышларыгыз? Ансы бөтен җирдә шулай инде. Алга таба тагын кая була чыгышларыгыз? Әлегә без Казанда проект өстендә эшлибез.
Нинди проект? Әлегәсер. Әлегәсер бик тиздән белерсез, Илнат Фархуллин, Байбулат, ТМТV, рәхмәт бик зур. Монда сәхнәдән Миндияр Шәймәрданов кәефләр ничек дип сорады. Ничек кәефләр начар булсын инде яныңда, шундый җырчы менә шулай иттереп утырганда. Илнат Сафиуллин, иң романтик җырчы дип йөртәләр аны һәм шуңа күрә бүгенге кичтә ул төп кунакларның берседер дип уйлыйм, шулаймы? Шулай. Бәлки. Ничек уйлыйсың, нәрсәгә сине романтик җырчы дип йөртәләр микән? Мәхәббәт җырчысы дип. Барлык сәхнәгә гитара белән чыккан егетләрне романтик дип йөртәләр инде. Алайса, бар да вакытлыча дип җырлаган Ринат Гыйльфанов шулай ук романтик. Юк, аның ул рок музыкант ул. Гитара белән чыгуның ике стиле бар, име? Рок һәм мәхәббәт. Һәм мәхәббәт, әйе, шулай. Шушы стильне, шушы образны ничек уйлап чыгарган идең үзеңә менә? Мин шулай чыгам әле дип. Мин аны уйлап чыгармадым гомумән. Гитара кулда иде, шулай җырлар яза башладым. Ушак янында бит инде. Шунда яшьләр җыела башладылар. Бергә җырлыйбыз, салмак җырлар, әйтелмәгән мәхәббәте, мин яратам сине һәм башкалар. Менә шуннан тагылып калды менә шул сүз. Аннары барыбер теге тавыш та йомшак булгач, шундай теге ничегрәк әйтергә, күбрәк китаплар укыгач, интеллигентный булгач, шул романтик сүзе кагылып калды инде. Һәм чыкмый да ул синнән, име? Һәм чыкмасын да, Илназ, рәхмәт сиңа, име? Утыруыңны, шушы диванда утыруыңны дәвам ит. Рәхмәт бик зур. Без киттек. Ябай малай, әйтәле, менә син кемнең образларын карап илһамланасың? Филипп Киркоровмы бу, кем бу? Басковмы? Меня охшай Филипп Киркоров только больше, наверное, и Валерий Леонтьев такой охшай, руки вверх такой охшай. Алайса сиңа менә перьялар, канатлар җитми, беләсеңме, аз гына канатлар һәм стразалар кирәк, бик күп итеп. Менә сиңа идея. Рәхмәт. Кара, безнең бүген гашыйклар төне. Әйтәле, бүгенге көндә син гашыйкмы? Әйткәндә, дуслар, барыгызны да бәйрәм белән котлыйм. Шун әйткәндә, мин әле гашыйк түгелмен. Кара. То есть холостой егет пока. Бойдак егет. Бойдак, да. Ябай, әйтәле, менә сине кызларның ташлаганы бармы? Бар. Күпме? Күп тә түгел, аз да түгел. Синең ташлаганың бармы? Бар тоже. Булды. Ах, син оятсыз. Менә хәзер мин ничек синең белән әңгәмәне дәвам итим? Бар. Ренат, сәлам. Сәлам, Назлыгөл. Ничек хәлләр? Хәлләр, Аллага шөкер. Әйтәле, синең өстеңдә нинди спецовка бу? Нинди һөнәр иясе син тагын? Мин бүген үземне кем дип әйтергә белмим инде. Менә шундый спецовка киеп, бүгенге чыгышымны ясарга булдым. Әзрәк кенә теге яшьләрчә булгач булсын инде дип. Мин күрәм, син үзең генә шулай килмәгәнсең, сез парлашып килгәнсез бугаймы, Амурус белән. Әйдә, аны да күрсәтик әле. Кайсыгызның идеясе булды бу? Так, яңадан сорау. Димәк, бу спецовка кайсы һөнәр иясенеке? Инде берәр яңа кием киясе килгән, шуны кияргә булдык. Бу идеяны без инде теге икебезнең дә уйда килде дә, эксперимент ясарга булдык, шулай итеп, үзебезнең дуэт җырыбызда нәкъ шушындый образда чыгарган. Һәм аңлавымча, сез бүген бергә җырлаячаксыз. Бергә җырлыйбыз, безнең җыр булачак Килияныма дилә. Руслан, каясың синең барабаннарың? Без бит сине теге барабанда уйнаучы буларак беләбез әле. Бүген аның барабаны мин. Кызу булачак, көтәбез. Biz тамаша залына чыктык, һәм монда берсеннән-берсе матур кызлар, берсеннән-берсе матур апашкалар утыра. Исәнмесез? Исәнмесез. Кәефләрегез ничек? Яхшы. Сезнеке ничек? Яхшы, отлично. Концерт ошыймы? Бик көтте. Сез беренче тапкырмы мондый бәйрәмдә? Беренче тапкырмы мондый бәйрәмдә? Да, беренче. Тагын йөрәячәксезме? Конечно. Ә сез? Обязательно. Ял итегез, бәйрәм белән. Ура! Бәйрәм белән. Ура! Исәнмесез? Бәйрәм белән. Рәхмәт. Без сезне төшермибез. Сәлам. Яхшымы? Ошыймы? Кайчан чыгасың? Масаева чыкты бит инде. Кайчан кайта? Менә шуны караулап торсаң була инде, яме. Шуннан чыгамы? Шуннан чыга. Кеше тишектә чыгмыймы? Башка тишек юк бездә. Ничә бирисең монда? Чыктым әле концерт карарга сәхнәдән дә туй. Ошыймысың? Әйбәт. Концерт каравы рәхәтрәк, менә тегенә
сәхнәдә чыгыш ясау рәхәтрәкме? Ну, ике төрле монда. Сәнгать кешесе өчен сәхнәдә рәхәт әлбәттә эшләргә. Караучыларга, биргә, карарга рәхәт. Казан егетләре солисты Фәнил, рәхмәт иҗатың өчен, рәхмәт. Ху, киттек. Дуслар, Эрмитажда бүтән җирдә җырчылар, бүтән җирдә халык, менә бүтән җирдә ни өчен бүтән җирдә дип әйтәм, чөнки монда өстә, карагыз каян карап тора, Булат Нигъматуллин. Менә бит. Урынын тапкан име, гәүдәдәш, адаш, сәлам, ничек хәлләр? Яхшы, әйбәт кенә. Моннан карап, сәхнәне туйырга әзерләнәсең мәллә? Монда тынычлык, бүтән җирдә халык кеби, монда рәхәт, просто үземә бер урын таптым. Утырырга да урын юк. Монда урындыклар да бар, күренә дә бөтен әйбер, име? Хәзер чыгышка әзерләнәсеңме, ничек дулкынлану хисе бармы? Ну, әзерләнәм, дулкынлану юк дип әйтер идем. Ну, барбер концертны караганда читтән бераз теге әйтик, эшкә әзерләнү бар инде. Менә Изге Вәли бәйрәме, синең өчен нәрсә ул, әйт әле? Минем өчен гади көн. Гади көн. Беренче бәйрәмдә түгел, име? Юк инде. Теге безнең бәйрәм түгел бит инде ул, буйлаганда. Менә мин гел әйтергә яратам, Германиядә дураклар көне икән, шушы ике бәйрәмне бергә чагыштырсаң менә. Психбольнойлар көне Әле сез сөйләшкәнче уңышларга телим әле, яме? Рәхмәт. Бүген бәйрәм итсеннәр инде. Һәрбер көн әйтик, теге аерым бер көнгә генә калмасын ул, теге мәхәббәт дигән әйбер, шулай бит. Көн саен мәхәббәтне бүләк итәргә кирәк. Шуны сезгә теләп калган барыгызга да. Яратып һәм яратылып яшәгез. Амин, рәхмәт бик зур. Рәхмәт. Изге Вәли дискотека ахырына таба якынлаша, дөресрәгә тамаша дәвам итә. Безнең репортажыбыз ахырына якынлашты. Рәхәтләнеп, яратылып яшәгез. Әлеге чараларга һәр даим барып, күреп, рәхәтләнеп, ял итеп кайтыгыз. Бүгенгә саубуллашабыз, шоу-биз без йолдызлар турында барысын да беләбез. Отнаның иң кайнар яңалыкларын җиткердем. Бүгенгә саубуллашып торам. Исемем Фәннур Фатыйхов. Сез шоу-биз тапшыруын карадыгыз. Шоу-биз без йолдызлар турында барысын да беләбез.